Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Ахмәдҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме матур көн күтәренке кәеф теләп калабыз сезгә. Республикабызның Каюм Насыйри исемендәге премияның чираттагы лауреатлары билгеле булды. Алар арасында укытучы галимә, халык мәгарифе отличнигы Роза Зәки кызы Хайдарова. Ул төзегән татар теле дәреслекләрен Татарстанның барлык шәһәр районнарында да диярлек, чит төбәкләрдә дә кулланалар. Роза ханым бүген студиябызның кунагы. Хайырлы көн, Роза ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хайырлы көн. Без сезне беренче чиратта әлбәттә инде әлеге мәртәбәле премия белән чын күңелдән котлыйбыз. Менә сез дипломын алып килгәнсез һәм дә инде менә бу билгене тамашачыларга да күрсәтеп китик. Бу инде әлбәттә мәртәбәле бүләк. Сезне рус теле балаларга татар телен өйрәтү дәреслекләре автор буларак беләбез. 92 елда республикабызда дәүләт телләре турында закон кабул ителә, һәм инде рус һәм татар телләре безнең дәүләт телләре булып игълан ителә. Һәм менә нәкъ шул вакытта рус теле балаларга укыту процессы башланып китә. Рус теле балаларга татар телен укыту процессы башланып китә. Менә сезнең дә беренче фәнни эзләнүләр нәкъ шул чорга туры киләме, әллә инде башкачарак булдымы? Бу башлангыч чоры 92 еллар әле фәнни эзләнүләргә кадәр ерак. Ул вакытта мин Ярчаллыда өзлексез педагогик белем бирү институтында татар теле кафедрасында эшлим, методист булып эшлим һәм әлбәттә бу белем бирү учреждениесе, өстәмә белем бирү учреждениесе безнең ул башта иште Татарстан укытучылар белеме күтәрү институтының филиалы булып, соңыннан без мөстәкыйль учреждениегә әйләндек. Һәм укытучыга килсен, иң беренче чиратта безгә килә, иң беренче чиратта ярдәм сорап, чөнки бу организация, бу учреждение укытучыга ярдәм итәргә тиеш учреждение. Һәм алар килә, без аңа җавап бирергә тиеш. Ничә укытабыз? Моңча кадәр бер китап юк. Уку әсбаплары юк, методик ярдәмлекләр юк. Гомумән без әзерлексез рус телле балаларга татар телен укыта башладык. Һәм әлбәттә иң беренче чиратта мин үзем мәктәпләргә йөрдем, укыту процессын карадым. Һәм нәрсә кирәклеген балаларга шунда без укытучылар белән бергә төшендек. Һәм безнең иң беренче китабыбыз пайда булды. 92 елда ул, менә ул татарча сөйләшергә өйрәнәбез дип атала. Һәм ул вакытта ук без үзебездә сизмәстән аралашуга, коммуникациягә кирип киткәнбез. Татарча сөйләшергә өйрәнәбез. Ул язылды. Мәктәп укытучысы Әлфия Багаутдинова белән, Багаутдин ва Әлфия бүгенге көндә Казанда эшли. Һәм без анда үзебез укытучы буларак дәрес планнарын бирдек. Ничек итеп балаларга өйрәтә башлыйбыз? Танышудан өйрәтә башладык. Син кем, синең исемең ничек? Аннан китте, ничәнче сыйныфта укыйсың? Аннан соң әйдә бергә уйныйбыз. Ягъни без турыдан-туры сиземләдек, укытучы буларак, мәктәптә эшләү практикасы буларак, әлбәттә рус теле балаларга өйрәтү түгел, гомумән балалар белән эшләү практикасы буларак без алып бардык, турыдан-туры балаларны аралашуга өйрәтү технологиясын үзебез дә сизмәстән алып кирип киттек. Инде фәнни эш дигән вакытны фәнни эш соңрак белем җитмәгәнлектән әлбәттә сизелә ул фәнни нигездә эшләргә кирәклеге турыдан-туры үзе ихтыяҗ булып алга килеп баса. Һәм мин диссертация укладым. Фәнни диссертация ул турыдан-туры дәреслекләрдә бәйләнгән. Гомумән республикада ул беренче диссертациясе һәм соңгысы да ахырсы ул рус телле балаларга татар теле дәреслекләренә коммуникатив принциплар нигезендә дәреслекләр төзү дип аталды. Әйе, менә бу коммуникатив шушы технологиялар турында без сүз алып барганда, Роза ханым, иң беренче нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Аның менә асылында нәрсә ята? Тамашачыларга гади тел белән генә аңлатканда, менә нәрсә ул һәм аның өстенлеге нәрсәдә? Коммуникатив технология ул беренчедән ул технология. Ул методикадан аерыла. Технология ул нәрсә дигән сүз педагогик технология. Ул турыдан-туры баштан алып өйрәтү башыннан этик материал бирелә. Шушы материалны ничек итеп укытучыга күрсәтәбез, аңлатабыз. Шушы материалны ничек итеп шушы материал баланың фикерләвенә барып җитә, баш миенә барып җитә һәм турыдан-туры коммуникацияга шушы материал нигезендә бала чыга. Бу тулы бер эшчәнлек. Менә ул баштан алып аякка кадәр нәтиҗәгә алып килә торган технология. Коммуникатив технология, ягъни исеме күрсәтә, коммуникациягә алып чыга торган технология. Аралашу инде, Аралашуга алып чыга торган материал ул ишетү, аңлау,
күрү дәрәҗәсендә генә калмый, турдан туры ул аралашуга чыгарга тиеш. Әйтик, без текст өйрәнәбез икән, менә ул текстның цикл дип атала, ул текст өйрәнү циклы дип атала. Әйтик, без иң беренче күнекмәләрне формалаштыру итәбез, шушы тексттагы лексиканы, грамматиканы өйрәнәбез. Аннан соң шушы текст өстендә эш алып барабыз, берничә кабат-кабат кайтып текстның эчтәлеген балалар белән үзләштерәбез. Аннан соң шушы эчтәлеге буенча турдан туры бөтен эчтәлек буенча түгел, менә баланың үзенә кирәк белгән аралашуында кулланыла торган өлешен шушының диалогик, монологик сөйләмгә чыгарабыз. Ягъни турдан туры текст укылып, текстның эчтәлегенә сорауларга җавап бирелеп, без үтеп китмибез. Материалны турдан туры коммуникацияга алып чыгарабыз. Ягъни цикл дәресләр, шуның өчен материал күп булырга тиеш түгел, сан текстлар күп булырга тиеш түгел. Ул бала үзләштерерлек дәрәҗәдә шушы уку юлындагы сәгатьләр санына карап, без ничә цикл материал өйрәнәләбез. Шушы материал инде сайлап алына турдан туры баланың аралашу сферасыннан. Иң беренче димәк, без процессны шушы оештырабыз, укыту процессын оештырабыз. Цикл нәтиҗәсендә үзләштерүгә алып чыкканча, диалогик, монологик сөйләмгә алып чыкканча кадәр. Инде икенче аның үзенчәлеге, өстенлеге материал, укучыга материал сайлау бик авыр мәсьәлә. Ул аны кабул итәме, ул аңа кирәкме гомумән? Кирәкме? Һәм без коммуникатив технология тарафдарлары тәкъдим итәләр. Иң беренче чиратта өйрәнергә башлангыч класста, бигрәк класста, башлангыч сыйныфларда баланың аралашу средасын, сферасын исәпкә алырга. Баланың аралашу мәктәптә, өйдә, уенда, иптәшләр белән, дуслар белән, дүрт аяклы дусларыбыз белән, урманда. Ягъни ул нәрсә турында сөйләшергә тели. Һәм ул еш нәрсә турында сөйләшә. Менә без эксперимент үткәргән вакытта 160-ка якын тема алдык. Шушы 160-ның 30-дан артыгы 35-36 тирәсендә генә балалар плюс куйганнар иде. Күпчелек суны сайлап алганнар. Ягъни кеше үзе теләгән темалар буенча мәҗбүрилексез сөйләшә. Ул хәтергә, ихтыяри хәтергә бәйләнгән, мәҗбүри хәтергә түгел, менә ихтыярсыз хәтергә бәйләнгән дөресрәге. Ихтыярсыз. Ягъни без турдан туры менә шушы эчтәлек сайлау. Югары класска килгәндә без таянабыз проблемалы текстларга. Проблема текст дигән вакытында без теге күз алдына китерәбез әхлакый проблемаларны. Әхлакый проблема, дуслык. Нинди ул чын дус? Дуслыкта хыянат итәргә мөмкинме? Дуслар сине кичерә аламы? Кайсы чиракта дусны кичерергә кирәк? Гомумән дус булу нәрсә дигән сүз. Һәм шушы темаларга карата без текстлар эзлибез. Шушы темаларны үзебезнең язучыларыбыз, шагыйрьләребез, югары классларга киткәндә инде кичкенә классларда әлбәттә артык зур текстлар кулланылмый. Без анда үзебез авторлык текстларында кулланабыз. Анда ситуациялар белән аралашуга чыгару җиңелрәк. Мәктәптә, бакчада, әйтик мәктәптә, спорт залында, шугалакта, уеннарда, тауда һәм башкалар. Югары классларга киткән вакытны әлбәттә без үзебезнең язучыларның турдан туры әдәби әсәрләренә файдаланып, үзебезгә кирәкле материалны эзләп, Үзек Муланда ярдә турдан туры әсәрне алып, аның әхлакый проблемасын чыгарабыз һәм шушы әхлакый проблемалар нигезендә балаларны без сөйләмгә этәрәбез. Чөнки адәм баласы ул иң беренче чиратта сөйләшергә ярата һәм кеше аңа мәҗбүрилексез тартыла сөйләмгә. Бу атала инде коммуникатив мотивация. Шушы Анатолий Капитонова Маркова дигән бик атаклы психолог бар. Ул әйтә, кеше мәҗбүрилексез, ихтыяри рәвештә үзе теләгәне ул күбрәк мораль проблемалар тирәсендә сөйләшә. Һәм икенчедән, бу текстлар шул дәрәҗәдә кирәк тормышта балаларга. Менә әлбәттә шундый сөйләшү булды укытучылар белән. Мәйтәм, бу текст коллегалар катлаулы булды инде, сезгә авыррак өйрәнергә. Мәйтәм, сездән төшереп тә калдыра. Юк, Роза әкәм, ул турыда сүз алып бармагыз. Гомумән, мин дә шулай дип әйткән идем укучыларга. Минем бер укучым турып басты да. Сез улай дип әйтмәгез. Без бу фәнне бик яратабыз. Бу текстларны укырга бик яратабыз. Чөнки без турдан туры нәкъ менә шушы текстларны сөйләгәндә үзебезнең тормышыбызны, әйләнә-тирәбезне, дуслар biz үзебезне кызыксындырган, үзебезне аптыраткан, үзебезне яндырган проблемалар турында сөйләшәбез. Безгә бик күңелле булды дип әйттеләр диде. Менә укытучының сүзе, Әлмәт укытучысының сүзе. Кыска гына бер нидә мисал китерә алабызмы, мәсәлән? Менә 11-нче класслар китабы, бу китаплар 1-дән 11-гә кадәр төзелгән. Темалар әйтик.
алда юллар койсын сойларга, мәхәббәт мәңгелек, балаларны кызыксында торган турдан-туры текстлар. Идегез берәрсен ачып карыйк, мен әлбәттә әзер, мин сезгә әзер дип әйтим. Мәсәлән, без бирәбез мәңгелек мәхәббәт тарихы Пушкин һәм Гончарова тарихын бирәбез аларга. Оннан соң киләбез Хәсән Туфан белән Луиза ханымның мөнәсәбәте, аларның мәңгелек мәхәббәте, балалар тарихлары яратып, күз яшьләре белән укыйлар, яратып укыйлар бу мәсьәләләрне. Оннан соң без бирәбез ир баш семья, гаилә мәсьәләләре бара бит инде. Хатын кызның тормышта иратка терәк булуы турында төркемнәрдә фикерләшегез. Рус әдәбиятында, татар әдәбиятында нинди үрнәкләр бар? Ягъни балалар проблемага керәләр. Балалар бик тормышчан булып чыга, шулай бит, тормышчан, хатын өйрәнү белән генә түгел. Беренче классларда балалар бу темалар буенча инде тормышка әзерлек булып чыгарга тиешләр. Әзер алар бит инде мәхәббәт хисе белән яналар. Киләчәккә 11-дән соң бетереп тә кияүгә чыккан, ләкин бик семья мәсьәләсе, бер-берне сайлау мәсьәләсе, ир атка мөнәсәбәт, хатын ир-атның хатын кызга мөнәсәбәте, мәхәббәтнең мәңгелек булуы ул балаларны бик кызыксындыра. Текстлар буенча алар кирип китәләр һәм сөйләмгә тартылалар. Әйтгәндә, гаилә тормышында ирләрнең, хатын-кызларның роле нинди? Төркемнәрдә фикерләшегез, фикерләрегезне языгыз, бер-берегезгә сөйләшегез һәм чыгып сөйләргә әзерләнегез. Ягъни менә шундый суллар белән әйткәнчә, килә алдагы фикеремә кире кайтам, бу мораль проблемага ия текстлар балаларны турдан-туры сөйләмгә итәрә, моны коммуникатив технология мәҗбүр итә. Моның икенче өстенлеге шушы булды. Роза ханым, менә шунысы да бик кызыклы бит. Менә авыр фикерләүче балалар да материалларны үзләштерү дәрәҗәсенә ирешә икән, менә шушы сезнең китаплар буенча укыганнар. Уйлап карагыз әле сез шуны. Сез үзегез белә идегезме бу турыда? Укыту процессында олимпиадага катнашкан балалар гына әле безнең Татарстандагы тел өйрәнү мәсьәләсен хәл итә алмый. Хәл итә барлык балаларындагы, класстагы барлык балаларында татар теле өйрәнү мәсьәләсе, барлык балаларында дәрескә тартылуы. Ненавижу татарский язык дигән әйберне балалардан без әйтергә, шундый фикер туарга тиеш түгел. Аның өчен бала күңеленә ятардай итеп, баланы тартырдай, бала дәрестән качан бетә инде бу дип утырырлык түгел, менә шундый дәресләр тудырырга кирәк. Менә технологик процесс, текстлар, дәреслек сайлау, дәреслеккә материал сайлау, аларны дәреслеккә үзенә урнаштыру, ягъни шушы укыту процессын дөрес итеп оештыру методик яктан һәм турдан-туры күнегүләр системасы баланыга кызыклы булырга тиеш. Менә бүгенге көндә сүз алып барабыз без функциональ грамоталылык мәсьәләсе буенча. Анда шушы текстны аңлап уку, текстны кызыклы күнегүләр балалар өчен балаларны җәлеп итә торган, аларның фикерен уята торган. Фикер уятмыйча булмый. Фикер уянса, бала тартыла. Менә булар барда, менә авыр үзләштерүче балаларга, материалга тартылырга ярдәм итә. Әлбәттә, инде иң беренче чиратта укытучы. Әгәр дә укытучы яхшы үзләштерә торган бала белән генә эшләп дәрес үткәрә икән, теге бала нишли, ул бала Сухамлевский әйткән, иң куркынычы мәктәптә һәм бала өчен иң авыры ул аның дәрестә эшсез утыруы, дәрескә тартылмауы. Бу бала өчен иң куркынычы һәм киләчәктә нәкъ менә шушындый эшсезлек тормышына әзерләнә дип әйтә. Шуның өчен барлык балаларны да тарту ул авторның да бурычы, укытучыларның да бурычы. Менә укытучылар фикеренчә, сезнең дәреслекләр уңайлы һәм кызыклы. Менә мондый дәрәҗәгә барып җитер өчен дәреслекләрнең шундый булу өстендә эшләү күп вакыт таләп итә. Галим бар Исаак Яковлевич Лернер, ул әйтә, дәреслек ул дәресне укытучы ничек алып бара, шушыңа туры килергә тиеш. Ягъни ул дәреслекнең баланың уку эшчәнлеге белән идарә итү функциясе, управленческая функция учебника дип атала. Әгәр дә без дәреслеккә шуны салалабыз икән, мин күз алдына китерәм баланы иң беренче чиратта. Балага мин ничек иттереп бу сүзләрне кертәм, грамматиканы кертәм. Шушы сүз белән грамматиканы ничек иттереп мин кулланышка чыгарырга тиеш, чөнки грамматика, лексика үзе генә яши алмый. Ул сөйләмдә кулланылырга тиеш, аралашуга чыгарга тиеш. Бер инглиз төрмәсендә утырган бер француз, ул 3000-га якын инглиз сүзен өйрәнгән.
Әмма ләкин төрмәдән чыкканнан соң ул инглизчә урамда сөйләшә алмаган. Сүз өйрәнеп, грамматика өйрәнеп кенә без баланы сөйләмгә чыгара алмыйбыз. Һәм безнең менә шушы ысулның асылы без балаларны тормыштагы сөйләмгә әзерләргә тырышабыз. Аңа безнең ярдәм итә ситуатив күнегүләр дигән төшенчә. Ничәнче сыйныфтан укыта башлар бу методика белән? Баштан ук. Беренче сыйныфтан ук. Әгәр дә без беренче класс дәреслекләрен без сезнең белән карасак, турыдан-туры ул дәреслеккә язылмый. Дәреслеккә эчтәлек бирелә, ләкин укытучы аны ситуацияга, сөйләм ситуациясына үзе сала. Диалоглар төзергә өйрәтә. Диалоглар төзергә өйрәтә. Ребята, сегодня наша задача спросить, куда мы идем, куда ты идешь, спросить, куда ты идешь. Балага задача бирелде. Балага бурыч куелды, сөйләм бурычы куелды. Как по-русски вы это спросите? Оля, попроси. Да, потому что чөнки бала моны күз алдына китергә тиеш. Менә минем аңа нинди сөйләм бурычын китергәнен әле ул башына алырга тиеш. Һәм аны, как ты скажешь на русском языке, что ты идешь в аптеку, в спортзал, булды. А вот наша задача научиться говорить это на татарском языке. Менә балага бурыч куелды. Балага кызык. Шушы бурычны русча әйтә белә бит. Ә моның өчен безгә иң беренче чиратта кая соравына җавап бирергә кирәк. Безнең бурыч, задача наша, кайсын русча, кайсын татарча әйтәбез, кертеп җибәргән вакытта балаларны. Соңыннан татарча дәрес дәвам итә. Безнең Татарстан укытучылар гына түгел, чит төбәктә яшәүче укытучылар да сезне теләп чакыралар, сезнең белән элемтәгә керергә тырышалар. Элекке чорларда инде Воткинскидан хат килеп төшә. Белмим мин, хәтта үземнең дәреслекләремнең Воткинскага барып җиткәнен. Алар әйтәләр, дәреслекне татар теле өйрәнүдән biz kullanabız hem ondan tış sizge min rəhmət Rozakivna biz dərsliklərini klass saatlərini olaqını klass saatləri ötkərələr idi. Klass saatlərində öyrənəbiz. Ondağı problemlarını, ondağı tekstlərini balalar yaratıb oxuyurlar. Yəni şu tübəklərdə balalarının til bilүү dərəcəsinə qarab bu dərsliklər şulay yox. Alalar, oxuyurlar ol dərsliklər bilən men Şiləbidə buldıq mənə uzğan yıl yox 2 yıl elək Şiləbidə big zor seminarlar ötkərib qayıtdıq. Петербургта biz эшләдек берне кадәр, Екатеринбургта эшләдек, шундый шәһәрләрдә, чит төбәкләрдә. Инде үзебезнең Татарстанда укытучылар әлбәттә яңалык булган сайын һәр елның сентябрь, октябрь айларында укый башланганда мин уйлыйм инде шушы яңалыклар белән бүген көндә мәгариф системасы каршында каршына куелган бурычларны укытучыга җиткерү өчен, аңлату өчен, дәреслекләр белән эшләргә укытучыларга җиңелрәк булсын өчен бүген көндә biz семинарларга чыгабыз. Көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сез бүгенге иртәдә Чаллыдан килдегез. Бик зур рәхмәт безнең чакыруыбызны кабул итеп алганыгыз өчен. Без сезгә бары тик уңышларны теләп калабыз. Менә бары тик. Шуннан да бу шул хәлек матур хыял барлык балаларны да, барлык кешене дә, укучыларны да матур итеп менә безнең туган телебездә сөйләшергә өйрәтү, аралашу мөмкинлеге бирү. Шулай бит. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Шигездә. Көнегез матур үтсен. Рәхмәт сезгә. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.